Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala nebina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd, Ramazan ayı hadislerin devam etimiz. Bugünkü derste biz yana bir hadisni alırız. Менә сезнең ишеткәнегез, күргәнегез бардыр. Рамазан ayında кешеләр кич белән караңгыда, шәһәр җирләрендә, хәтта аерым сөйләшеп автобусларда йөри башлый. Кая? Мәчеткә, ягъни кеше караңгыда мәчеткә йөри башлыйлар. Кайбер кеше инде сорау да бирә, нинди намаз укыйлар соң ул, нәрсәгә укыйлар ул намазны, нишләп йөриләр анда шуның хәтле кеше мәчеттә дип шулай бит. Менә без шушы хәдисне алып китербез. Ни өчен соң Рамазан аенда кич белән бер аерым бер намаз уку турында. Ул да булса таравих намазы. Әйе, Рамазан аенда кич белән ястүне укыганнан соң безнең тагын бар Рамазан аенда гына укыла таравих намазы. Таравих аның тәрҗемәсе ял итү. Чөнки чынлап та кеше ураза тотканнан соң арып китә, эшли, намазга килеп инде Аллаһны зикр итеп, чөнки намаз Аллаһны зикр итә торган, Аллаһны истә тота торган, Аллаһны мактый торган, данлый торган иң хәерле зикрләрнең берсе. Шуңа да мөселман кешесе көненә 5 тапкыр шулай бит Аллаһны истә тотып, аны мактарга тиеш. Башын сәҗдәләргә куеп, рукукларга китеп, Аллаһы Тәгаләне танып, рәхмәтләрен әйтеп, шөкерле булырга тиешле. Һәм бигрәк тә Рамазан аенда 20 рәкать бит инде таравих намазы укыйбыз. Ни өчен соң аны укыйлар? Нинди савап каралган аңа? Пәйгамбер саллаллаху әйтте, Бухари һәм Муслим җыентыгында килә торган хәдистә: "Мен қама Рамадана имана ва ихтисабан гуфира лаху ма тaqaddama min dhanbihi." Кем шушы Рамазан аенда шушы таравих намазларын укый икән ди, таравих намазларына йөри икән ди, иман белән, Аллаһ Тәгаләнең барлыгына, берлегенә ышанып, ва ихтисабан һәм өмет итсә, Аллаһ Тәгалә әҗр савап бирә дип, гуфира лаху ма тaqaddama min dhanbihi, моңарчы булган гөнаһларын ярлыклый ди. Димәк, без йөрибез шушы таравихка ни өчен? Гөнаһларыбыздан арыныр өчен, чистарыныр өчен һәм зур бер савапка лаек булыр өчен. Изгелек язылсын өчен. Нинди изгелек? Пәйгамбер саллаллаху әйтте, Абу Дауд һәм Тирмизи җыентыгында килә торган сахих хәдисләрдә: "Мен қама ма'ал имами хатта янсарифа кутиба лаху қиямул лейли." Нәрсәди, кем иман белән шушы таравихны, төнге намазны укып чыга икән ди, имам ахырга хәтлек намаздан чыгып киткәнче, намазны укып бетергәнче, шарт, ахырга хәтлек, теге яртысын гына укып чыгып китеп түгел, әйе, чыгып китә аласың, бер ни проблема юк. Арсаң, хәлең бетсә, эшкә барасы булса, башка гызерләр белән. Әмма ахырына хәтлек намазны укып бетерсән, витрны тамамлап имам белән, төне буе намаз укыган кебек әҗр аласың. Карагыз, нинди зур фазилат. Шуңа да кеше, мөселманнар, иман әһелләре тырышалар нишләргә? Шушы таравих намазына йөрергә. Һәм менә бу хәдисләр дә безне этәрә, өнди Рамазан аенда мәчеткә барырга, имам белән таравих намазына йөрергә. Әйе, син өйдә дә укый аласың. Проблема юк, ул нәфил намаз, сөннәт намаз. Әмма карарга кирәк, хушуклыгың өчен кайда хәерлерәк. Һәм һичшиксез күп вакытта имам белән уку нәфес өчен, безнең күңел өчен, калб өчен җиңелрәк. Аңа ияреп, тыңлап, хушуклыгың да арта. Һәм инде шушы хәдистә әйтә, имам белән ияреп укысаң, төне буе намаз укыган кебек әҗр алырсың ди. Шуңа да безгә тырышык шушы таравих намазларына мәчеткә йөрергә, имам белән бергә ахырына хәтлек укып чыгарга, чөнки белмибез кайсы әҗр безне җәннәтле итер, Аллаһның рәхмәтенә ирешергә,
Бәлки шушы таравихларыбыз безне Аллаһның газабыннан саклап, җәннәтле итер. Һәм инде әҗер-савап әле ул җәннәт кыямәт өчен генә түгел, савап эшләгән саен, изгелек кылган саен, Аллаһы Тәгалә бу дөньяда да бәрәкәтен, хәерлесен бирә. Шуңа күрә аның бу дөньяга да файдасы бар. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә без сорыйбыз, тәүфигын, һидаятын бирсен иде. Шушы таравих намазларына йөрергә, безгә инде ялкаулыкны җиңеп, көч-куәтен насыйп итсен иде. Субханакалла бихамдик ва ашһаду ан ла илаһа илля анта ва астагфирука ва атубу илейк.